Әнкарада 14 сәгать исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2026 елның 10 февраль сишәмбе көне сез турыдан-туры эфирда Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлы кыска дулкынның 15360 кГц яшьлегеннән 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Türksat 3A һәм Türksat 4A иярченнәре белән 3 тапкыр w.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вот из радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Татарстан хәбәрләре программасы белән Төрки дөньяның мәдәни мирасы язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. АКШ Израильнең басып алынган Ярданның көнбатыш үзәнлегендә үз контролен киңәйтү планына карата халыкара тәнкыйтьләргә кушылды. Ак йорт рәсми заты тотрыклы Ярданның көнбатыш үзәнлеге Израильнең иминлеген тәэмин итә һәм бу җитәкчелекнең төбәктә тынычлык максатына туры килә диде. Израиль кабинеты А һәм Б төбәкләрендә контрольне киңәйтүне раслады. Бу карар Европадан кискен реакцияларга дучар булды. Төркия Ислам хезмәттәшлеге оешмасы һәм күп санда илдә Израильнең бу адымын канунсыз аннексия һәм сугыш җинаяты дип атадылар. Бу илләр законсыз Израиль торак пунктларын киңәйтү һәм административ контроль урнаштыру халыкара хукукны боза, көч куллануны көчәйтү куркынычы астында тота һәм фәләстинлеләрнең күченүенә китерергә мөмкин дип ассызыкладылар. Фәләстин Кызылай җәмгыяте катгый Израиль чикләүләре астында Мисырдагы Рафах буй капкасы аша Газадан 40 фәләстинлене эвакуациялауны яклавын белдерде. Эвакуацияланган кешеләр арасында чит илдә дәваланырга теләгән 20 пациент һәм 20 озатып йөрүче бар. Газадагы фаразларга күрә якынча 22 мең яралы һәм авыру фәләстинле дәвалану өчен төбәктән китүне көтә. 2024 елның майыннан бирле Израиль контролендә булган чик буй капкасы катгый чикләүләр астында эшләй. Бу Газаның сәламәтлек саклау тармагына тискәре йогынты ясый. Кызылай Бөтендөнья сәламәтлек саклау оешмасы һәм партнерлары белән берлектә пациентларның Газадан читтә дәвалану мөмкинлеген җиңеләйтү өчен гуманитар тырышлыкларын дәвам итәчәген белдерде. Җимерелүгә карамастан 80 мең фәләстинле үз илләренә кайту өчен теркәлгән. Бу халыкның күченүдән баш тартуын күрсәтә. Төркия тышкы эшләр министры Хакан Фидан Иранда һава һөҗүмнәре режимны алыштырырга мөмкин дигән фикерне фантазия дип атады. Фидан хәрби катышу дәүләтнең халыкка хезмәт күрсәтү сәләтен киметергә мөмкин, ләкин хөкүмәт җимерелмәячәк дип белдерде. Киресенчә, режим үзен үзгәртү өчен радикаль карарлар кабул итә ала диде ул. Бу белдерүләр Иран һәм АКШ 8 айлык тәнәфестән соң Оманда кабат башлаткан сөйләшүләрнең киләсе турына әзерләнгәндә ясалды. Хакан Фидан төбәкнең тагын бер конфликтны күтәрә алмау турында да кисәтте. АКШ диңгезчелек идарәсе Америка байраклы сотныларына Фарсы култыгындагы Иран территориаль суларыннан ерак тоту турында кисәтте һәм аларга 8 августка кадәр Иран суларыннан мөмкин кадәр ераграк йөзәргә киңәш итте. Хөрмүз бугазында көнчыгышка таба хәрәкәт итүчеләрдән Оман ярына якын йөзүләрен сорадылар. Агентлык кемәләренең чакырылу, сорау алу, туктату, тоткарлау яки конфискациялау куркынычы астында булуын белдерде. Бу кисәтү АКШ-Иран арасындагы киеренкелек һәм Тәһранның атом төш программасына кагылышлы сөйләшүләр дәвам иткәндә ясалды. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Әрмәнстан АКШ вице-президенты Джеймс Дэвид Венсның Ереванга сәфәре вакытында АКШ белән мөһим гражданлык атом төш килешүенә кул куйды. 123 килешүе 9 миллиард долларга кадәр Америка технологиялары һәм ягулыгына юл ача. Бу Әрмәнстанның Советлар Берлеге чорында төзелгән иске реакторын алыштыра ала. Килешү Әрмәнстан һәм Азәрбайҗан арасында АКШ аралашчылыгында төзелгән тынычлык килешүеннән соң имзаланды. Премьер-министр Николь Пашинян әйтүенчә, бу энергетика мөнәсәбәтләрендә яңа сәхифә ача. Венс шулай ук Әрмәнстанның көньягы аша узачак Халыкара тынычлык һәм муллык өчен Трамп коридоры проектында алга җибәрә. Яңа килешү Әрмәнстан иске Медсамур электр станциясын алыштыру турында уйлаганда Русияның йогынтысын киметергә мөмкин.
Дүшәмбе көнне Ливиянең Әл-Сара базасында медицина эвакуациясыннан кайтышлый ашыгыч ярдәм боралагы һәлакәткә очраган җирле медиа хәбәр итүенчә, вакыйгада 5 кеше һәлак булган. Әл-Васат хәбәр порталы язуынча, каза Куфра шәһәреннән якынча 300 км көньяк-көнчыгышта булган. Һәлак булганнар арасында хәрби транспорт хезмәтенең 2 хезмәткәре һәм Куфрадан бер хастаханә шәфкать туташы да бар. Хәбәргә караганда, вакыйгада гомерен югалткан башка 2 кеше чит ил ватандашлары, алар боралак пилоты һәм аның ярдәмчесе булган. Казаның сәбәбе турында өстәмә мәгълүмат юк, Ливия рәсмиләре вакыйга турында әлегә рәсми белдерү ясамады. Колумбияның төньягында февраль айы өчен тарихи рекордларны узып киткән гадәттән тыш көчле явым-төшемнәр гуманитар фаҗигага китерде. Төбәк катгый климат кризисы кичерә. Ким дигәндә 14 кешенең һәлак булуы һәм 120 меңнән артык кешенең яшәү урынын ташлап китәргә мәҗбүр булуы яки су басулардан зыян күрүе белдерелә. Көчле су басулар һәм җир шуышулар зур җимерелүләргә сәбәпче булды. Фаҗиганың масштабы елның бу вакыт өчен моңа кадәр күрелмәгән дәрәҗәдә. Милли афат рискен идарә итү берәмлеге җитәкчесе Карлос Карелло дүшәмбе көнне Кордовадагы явым-төшемнең 1600% артуын әйтте. Карелло бу су дәрәҗәсе төбәкнең гадәттә иң кыры айы булган февральдә моңа кадәр һич теркәлмәгән иде дип, хәзерге вакытта 40 мең гектардан артык мәйданның су астында калуын җиткерде. Карелло моның климат кризисы икәнлеге бик ачык, бу күрелмәгән вакыйга диде. Гидрология, метеорология һәм тирә-як мөхитне өйрәнү институты мәгълүматларына күрә, фаҗига Кариб диңгезеннән килгән гадәттән тыш суык һава фронты аркасында килеп чыккан. Төньяк, үзәк һәм көнбатыш төбәкләрендә явым-төшемнең дәвам итүе көтелгәнгә күрә, ким дигәндә 16 төбәктә яңа су басулар һәм җир шуышулар турында кисәтү ясала. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Төрки дөньяның мәдәни мирасы. Мөхтәрәм тыңлаучылар, тапшыру тизмәбезнең бүгенге чыгарылышында әзербайҗаннар, әрмәннәр һәм Кавказ орты бүтән халыкларында милли шагыйрь, җырчылар, ягъни ашыклар турында аңлатырбыз. Төрки дөнья мәдәнияте фольклорында гасырлар буе яңгыраган ашык традициясенең тарихы, үзгәреше, тавышына тукталырбыз. Ашык традициясын аңлар өчен элеккегә кайтырга кирәк. Язу әле сүзне җиңмәгән хәтер кәгазьдән ышанычлырак булган чакларга, Төркистан далаларында күчмә халыклар яшәгән урыннарны гизеп йөрүче шагыйрь-җырчылар бар иде. Кулларында комуз, телләрендә дастан. Алар шагыйрь-җырчы гына түгел, тарихтан хәбәрдар кешеләр, зыялылар, кайчак табиб, кайчак исә күрәзәче. Шаманнар һәм дастан сөйләүчеләр табигать белән кеше арасындагы күпер була. Сүз алар өчен изге булып санала. Чөнки сүз белән дәваланып була, сүз белән хәтердә каласың һәм сүз белән матәм тотасың. Комуз кылын тибрәткәндә көй генә түгел, бер нәселнең хәтере яңгырый. Альпер Тунгадан алып Угыз Каганга, Эргенеконнан алып Манаска сузылган дастаннар шушы сүз осталары телендә тере калды. Бу беренче дәврдә ашык традициясе тамыр җәйде. Исеме әле ашык түгел иде бәлки, ләкин сазның бабасы комуз, шигырь үзәге иҗек, рухы исә табигать һәм кеше. Вакыт үзгәрде, ышанулар, шәһәрләр, юллар үзгәрде. Төркиләрнең ислам белән танышуы сүзле мәдәниятендә үзгәртте. Шагыйрь үз урынын әкренләп ашыкка калдыра. Комуз сазга әверелә, шигырьләр дә үзгәреш кичерә, ләкин үзлеге югалмый. Шигырьләрдә Аллаһ исеме телгә алына, пәйгамбәр һәм гаиләсе искә төшерелә. Юнус Әмрә бу үзгәрешнең иң чиста үрнәге. Сүз бар сугышны туктата, сүз бар башны кистерә. Юнусның теле гади, ләкин мәгънәсе тирән, ул ашыкның күңел ачучы гына түгел, рухи белем ташучы да булуын күрсәтә. Бу дәврдә ашык традициясе рухи тирәнлек казанган. Һәр кем бер көндә генә ашык була алмый. Традициягә күрә ашык чакыру димәк. Кайчак төштә, кайчак авыру чигендә, кайчак исә бер остазның тынында. Төшкә олы кеше керә, кулында чүмеч бар.
Ашык ул шөмештән эше белән сүзгә килә, кирегә юл юк. Теле шишелә, ләкин төш кенә җитми шул. Ашык булу өчен остаз-шәкерт мөнәсәбәте кирәк. Яшь ашык остазы янында саз тотырга, шигырь сөйләргә өйрәнә. Һәр сүзне тәрбияләргә кирәк. Бу ягы белән ашык традициясе әдәби генә түгел, әхлакый мәктәптә булып тора. Ашык ябык ишекләр артындагы кеше түгел, аның урыны мәйдан, юллар, авыл өйләре һәм каһвәханәләр. Кышкы төннәрдә мич буенда сөйләнгән шигырьләр, җәен туйларда җырланган җырлар. Аларның барысы да бер үк традициянең төрле йөзе. Ашыклар очраша, сүз көрәштерә, сүз белән сыналалар. Бу ашык традициясенең исән калуының мөһим сәбәпләреннән. Чөнки монда сүз яңадан туа. Госманлы дәүләтендә шәһәрләр арткан саен ашык традициясе дә шәһәр белән таныша. Сарай әдәбиятының юлы башка була, ашыклар халык арасында кала. 16 һәм 17 гасырлар ашык традициясенең алтын чорларыннан берсе. Көроулу бу дәвернең дастаны һәм гыйсьяныдыр. Ул үзенең батырлыгы белән генә түгел, сүзе белән дә көчен күрсәткән. Ашыклар мәхәббәт турында гына аңлатмаган, сугышлар, ачлык, күченү, сөргеннәр һәм гаделсезлекләргә дә тукталган. Алар язылмаган тарих шаһитлары. Падишах указын да тәнкыйтьләгән җир хуҗасының зулымында. Ләкин моны күпчелек ачыктан ачык әйтмәгәннәр. Метафора ашыкның калканы булган. Шул сәбәпле ашыклар халыкның вөҗданы буларак күрелгән. Җөмһүрият корылгач, ашык традициясе яңа имтихан белән очраша. Радио, пластинка һәм шәһәр төзелеше. Саз инде мәйданда түгел, микрофонда яңгырый. Бу хәл традицияне ачып сала, шул ук вакытта үзгәртә дә. Ашык Вәйсәл бу чорның иң көчле тавышы. Күзләре күрми, ләкин йөрәге күрә. Вәйсәл традицияны заманча дәвергә алып килгәндә, аны бозмай, киресенчә гадиләштерә. Бүген ашык традициясе яшимесең? Әйе, бәлки элекке мәйданнар юк, ләкин яңа урыннар бар. Фестивальләр, университетлар, язмалар. Яшь ашыклар һаман да остазлары янында сазда уйный. Ашык традициясе ул музей экспонаты түгел, ул яшәүче бер тел булып тора. Хөрмәтле тыңлаучылар, бүгенге тапшыруыбыз азагына якынлашты. Киләсе атнада күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Төрки дөньяның мәдәни мирасы. Татарстан хәбәрләре. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Татарстан Җумһурияте рәисе Казан ислам дөньясының мәдәни башкаласы елын тәкъдим итүдә катнашты. Бу турыда Татарстан рәисе матбугат хезмәте җитәкчесе Лилия Галимова мәгълүматларына нигезләнеп, Татар информ агентлыгы хәбәр итә. Казан ислам дөньясының мәдәни башкаласы елын тәкъдим итү җиттәдә узды. Чарада Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов катнашты. Рөстәм Миңнеханов Казанга әлеге исем биргәннәр өчен ИСЕСКО һәм Ислам хезмәттәшлеге оешмасына аерым рәхмәт белдерде. Рөстәм Миңнеханов искәрткәнчә, Русия Федерациясендә 20 миллионнан артык мусульман яши. Аларның 2 миллионнан артыгы Татарстанда. Аның сүзләренчә, бүген ил мусульман дәүләтләре белән мөнәсәбәтләрне актив үстерә һәм ислам дөньясында зур абруй казанган. Татарстан күп милләтле Русиянең бер өлеше буларак, әлеге багланышларны ныгытуга өлеш кертү мөмкинлеге белән горурлана.
Казан İslam dünyasының мәдәни башкаласы елының рәсми ачылышы 14 майда Россия İslam dünyасы Казан форум халыкара икътисади форумы кысаларында узачак. Ел программасында дөньяда Татарстанның бай тарихы, күп милләтле мәдәнияте һәм агырыф-гадәтләре, шулай ук республиканың һәм аның башкаласының мәдәният өлкәсендәге заманча үсеше белән таныштыручы күп кенә чаралар үткәрү каралган. Бурятия татарлары төбәк милли мәдәни оештырма оешмасы 20 еллыгын билгеләп үтте. Татар информ агентлыгы җиткергәнчә, Татарстан Җумһурияте баш министр урынбасары, Бөтен дөнья татар конгрессы милли шура рәисе Василь Шәхразиев Бурятия Җумһуриятендә үзәк мәчеттә булды. Шулай ук биредә яшәүче татарларның мәдәни тормышы белән дә танышты. Бу хакта Бөтен дөнья татар конгрессы матбугат хезмәте хәбәр итә. Татарстан вәкиллегенең Бурятия сәфәрендә Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары Марс Тукаев, Йөрәк чыгыш федераль округындагы татар иҗтимагый оешмалары җитәкчеләре дә катнашты. Алар Бурятия Җумһурияте татарлары төбәк милли мәдәни мөхтәрияте иҗтимагый оешмасының 20 еллыгы һәм Байкал Идел бию мәктәбенең 15 еллыгына багышланган концерт кичәсендә катнаштылар. Россия Федерациясының Томск өлкәсе губернаторы Владимир Мазур һәм Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Василь Шәхразиев эшлекле очрашу уздырдылар. Анда төбәкләрнең мәдәният, туризм һәм икътисад өлкәсендәге багланышлары турында фикер алыштылар. Бу хакта Томск өлкәсе идарәсе администрациясе матбугат үзәге хәбәр итте. Татар информ агентлыгы язмасына күрә, сәфәр кысаларында яклар 2027 елда Томскида узачак Сабантуй федераль бәйрәменә әзерлек кысаларында оештыру комитеты утырышын уздырдылар. Әлеге чараны 140-тан артык милләт вәкиле яшәгән төбәктә уздыру Россиядә игълан ителгән халыклар бердәмлеге елына бәйле. Владимир Мазур илнең күп милләтле халкы өчен мәдәни мирасның әһәмиятен билгеләп узды. Ул әйткәнчә, Томск өлкәсендә иҗат коллективларын үстерүче һәм һәркем өчен ачык булган татар мәдәнияте үзәгенә капиталь ремонт ясау төгәлләнә. Шулай ук регион Околица авыл паркында татар утарын үстерә. Ул елның теләсә кайсы вакытында кунаклар арасында мәшһүр, популяр. Сабан туйга әзерлек татар мәдәнияте үзәге, татарларның милли мәдәни автономиясе һәм Татарстан Җумһурияте вәкилләре белән берлектә алып барыла. Бәйрәм 2027 елның июнь азагында яки июльнең 1нче яртысында узачак һәм төп программаны да балалар программасында милли сәүдә рәтләрен һәм уеннар өчен мәйданчыкларында үз эшенә алачак. Губернатор шулай ук Татарстан белән мәдәни элемтәләрне ныгыту, икътисади хезмәттәшлекне үстерүгә ярдәм итәчәк дип белдерде. Планетаның кара алтыны һәм җир асты байлыклары залларын яңартканнан соң 6 февральдә Татарстанның табигый тарих музее кабат ишекләрен ачты. Бу хакта Татарстан мәдәният министрлыгы хәбәр итә. Яңартылган экспозиция заманча технологиялар, интерактив элементлар кулланылып башкарылган һәм ул файдалы казылмалар чыгару һәм эшкәртү барышларын тирәнрәк төшенергә, шулай ук аларның икътисад һәм көндәлек тормыш өчен әһәмиятен аңларга мөмкинлек бирә.
Республиканың төп табигый байлыгы нефтка багышланган залда музейга килүчеләргә кара алтынның ничек формалашуын күрсәтәләр. Аны чыгаруның төрле ысуллары һәм нефт тармагының әйләнә-тирә мөхитка, экологиягә йогынтысы турында сөйлиләр. Нәни кунаклар өчен интерактив элементлар корылган. Алар үзләрен бураулаучы ролендә сынап карый, нефт эшкәртү продукциясе үрнәкләре белән танышалар. Казан кирмәненең Татарстанның табигый тарихи музее бүлеге башлыгы Анастасия Моисеева хәбәр иткәнчә, залларны яңартканда музей командасы мәктәп укучылары, студентлар һәм өлкәннәр белән эшләүнең күп юллык тәҗрибәсенә таянган. Бу экспозициянең нинди элементларын эшләп бетерү һәм киңәйтүгә мохтаҗ булуын аңларга мөмкинлек биргән. Аның сүзләренчә, музейның фәнни концепциясе кысаларында яңа бүлекләр һәм темалар өстәлгән, мультимедиа экспонатлары яңартылган, нефт чыгару ысуллары җентекләбрәк тәкъдим ителгән. Татар информ агентлыгы хәбәр иткәнчә, Казан мэриясенең Әминә проекты Русиядә иң яхшы милли тәҗрибәләрнең берсе дип танылды. Балалар өчен татар телендә Әминә анимацияле сериаллар милли мөнәсәбәтләр өлкәсендә иң яхшы тәҗрибәләрнең берсе дип танылып, 8нче Бөтен Русия бәйгесендә булды. Бу хакта Казан шәһәр хакимиятенең матбугат хезмәте хәбәр итә. Казан шәһәр хакимияте теләге белән оештырылган проектны дәүләт хакимияте органнарының иң яхшы тәҗрибәләре номинациясенә билгеләп үттеләр. Быел конкурска 497 гариза кергән, шуларның 132-се Идел буе федераль округы төбәкләреннән килгән. Жюри төрле номинацияләрдә 25 җиңүчене билгеләде. Бүләкләү тантанасы көз көне Мәскәүдә этно-мәдәни секторны тотрыклы үстерү 7нче Гомум Русия конференциясе кысаларында узачак. Казан шәһәр хакимияте бу бәйгедә 3нче бүләген ала. Элегрәк Русиянең иң яхшы тәҗрибәләре исәбенә Казанның туган телләр поезды һәм шәҗәрә мәгърифәтчелек циклы кергән иде. Әминә төсле анимацияле һәм кечкенәләр өчен истә калырлык җырлы 32 иратучы мультфильмнан торган җыелма. Татар телендә күңелле һәм истә калырлык җырларның авторлары шагыйрә Резидә Губаева һәм композитор Миләүшә Хайруллина. Роликларның төп героинясын Әминә исемле кызны Апуш балалар татар театр студиясында тәрбияләнүче Мәликә Бариева яңгыратты. Роликларны татар мультфильм командасы эшләде. 2024 елда Алтын мөнбәр кинофестивалендә иң яхшы кыска метражлы милли фильм номинациясендә Әминә проекты җиңде. 2025 елда сайт булдырылды. Анда барлык 32 видеороликны табарга, җырларны, шигырьләрне һәм җырларның көйләрен йөкләргә мөмкин. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы дулкыннарында Татарстан һәм татар дөньясы хәбәрләре белән таныштыруыбызны киләсе сишәмбе көнгә чаралышыбызда дәвам итәрбез. Татарстан хәбәрләре. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2дә 19 метрлык кыска дулкынның 15360 кГц яшлыгыннан Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр www.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT-Dinle тыңла кушымтасыннан Вот-Ис радио каналыннан тапшырыла. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз. Эфирда киләсе очрашуга кадәр.